Сәлем дуслар, biz октябрь ayına da аяк бастык. Демәк, бу безнең хит парадыбыз яңа катнашучылар белән тулыланды дигән сүз. Кайберәүләрен сез бик яхшы беләсез, кемнеңдер җыры лайклы хит тапшыруында тәүге тапкыр яңгырар. Ничек кенә булмасын, әлеге чыгарылышта һәр катнашучы артист белән якыннанрак танышырга тәкъдим итәм. Тапшыру үзенчәлекле һәм яңа форматта чыга. Озын сүзнең кыскасы, без башлыйбыз. Бүген сүз укытучылар һәм остазлар турында булыр. Гомумән, белем дөньясына сәяхәт кылырбыз. Катнашучы Нәркиз Зиннәтуллинга кем ул укытучы? Бу исемгә бөтен кеше дә лаеклы була аламы дигән сорау бирдек. Аның фикеренә игътибарыбызны юнәлтик. Укытучы ул белем бирүче, тормышка әзерләүче һәм нигез салучы. Һәр кеше дә укытучы була алмый, чөнки укытучы булып тумырга кирәк. Һәм барлык укытучыларны бәйрәм белән котлыйм, чын күңелдән бәйрәмегез белән. Әйе дуслар, нәкъ шулай. Мондый фикердән соң Нәркиз башкаруында Нижгар такмаклары җырын тыңламый булмас. Сезнең өчен хәзер җырлыйм кысканы. Хәзер җырлыйм кысканы. Сезнең белән сизелми дә гомерләрнең узганы. Өйнең башы түгәрәк килеп кунган күбәләк. Килеп кунган күбәләк. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Безне ишеткән булсагыз, әйдә җырлыйк бергәләп. Кояш айга нурларын сибешәләр. Нурларын сибешәләр. Алар да бездән бәхетле көнгә бер күрешәләр. Алар да бездән бәхетле көнгә бер күрешәләр. Аккышлар килгән безгә, китәрләр микән көзгә. Китәрләр микән көзгә. Аккышларның мәхәббәтен без теләр идек сезгә. Аккышларның мәхәббәтен без теләр идек сезгә. Бала мишкин кыска көй. Бірні аннан, бірні мыннан, бірні тігіннен де сей. Бірні аннан, бірні мыннан, бірні тігіннен де сей. Сепараттыр, сепараттыр, сепараттыр қазаны. Сепараттыр қазаны. Туғанларым, дос ишләрім бар, қызда тазама. Туғанларым, дос ишләрім бар, қызда тазама. Аллайда бізге нужа, былайда бізге нужа. Былайда бізге нужа. Үстә киім нишік туза, ешкімір шулай юза. Үстә киім нишік туза, ешкімір шулай юза. Кайбер катнашучы артистларыбызның балалары мәктәптә белем ала. Мәсәлән, Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановларның кызлары Асылбикә бу елны 1нче сыйныфка китте. Онытылмаслык мәктәп еллары.
biz indi eller Uzgan ötken bir ömürde Jitmez köpek jidığını Yaratırga seni jirde Nige günler atnalarda Jidigine Jitmez köpek jidığını Yaşar işin senin bilen Bir tuğtamay kapatlıyma Seni süyem Yakın kebek yüzün uzun Tanış kebek köpten mina Әллә үткән тормышларда Гашыйк булганмын мин сиңа Җитмәс көтеп җидегенне Яратырга сине җирдә Нигә көннәр атналарда Җидегенә Җитмәс көтеп җидегенне Яшәр өчен синең белән Бер туктамый Yaratırga seni jirde Niye günler atnalarda Jidegine Jitmez köpek jidegine Yaşar işin senin bilen Bir tuğtamay kapatlıyma Seni süyem Bir tuğtamay kapatlıyma Seni süyem Нәзәкәтле, нәфис, популяр автор башкаручы Эльмира Нагимованың кызы Ясминә дә быел 1-нче сыйныфка укырга керде. Аллага тапшырдык дип язган үзенең социаль җилтәрендә әлеге фото сурәт астында җырчы. Ясминәгә бары тик яхшы билгеләргә укырга язсын дигән теләктә Эльмира Нагимованың Сары роза җырына төшерелгән клипын карарга тәкъдим итәм. Сары роза кызганмыйча тапталган Кемнең икән шул кадәрле мәхәббәте тапланган Сары роза Сине кемнәр ташлаган Сөйгелен ташлар булгач Нигә сөю башланган Сары роза Сине кемнәр ташлаган Сөйгелен ташлар булгач Нигә сөю башланган Сары роза Горур чәчкә Кемнең назлы бүләге Әйтелмичә калган сүземе Әллә соңгы теләге Сары роза Сине кемнәр ташлаган Сөйгелем ташлар булгач Нигә сөю башланган Сары роза Сине кемнәр ташлаган Сөйгелем ташлар булгач Нигә сөю
башлаганнар затлы шешек розаны сөйләрне шул шешектей сез ташларга ризамы Сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башлаган Сары роза сине кемнәр ташлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башлаган сөйгелем ташлар булгач нигә сөю башланган Татарстанның от казанган артисты Гөлдәния Хайруллина Түбән Кама музыка көллиятен һәм Казан дәүләт мәдәният институтын тамамлаган. Бәлки шуңа күрә дә аның җырлары тыңлаучыларны югары хисләргә илтә. Гөлдәния ханым кебек башкару өчен бик тә сәләтле булырга кирәк. Килешәсезме, дуслар? Куям пайша гомернең узганына эзләрем генә калалар юлларның тузанында Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Күпне уйласаң да булмас мәңге яшәп дөньяда Сөенеп узарга язсын Ходай биргән юллардан Тормыш дигән юллардан Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Яман суйларны куып ераккарак читкәрәк Хыялый уйлар эчендә типсен әле дим йөрәк Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Сизелмичә үтеп китте тагын бер ел гомерем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем Картайган кебек тә түгел һаман да яшь күңелем
Күргәнебезчә, Ямле төркеме кызлары да музыкаль тәнәфес концертында катнашты. Әлеге концертка багышланган видеоязмада Алина, Вероника һәм Альбина укучы кызлар образында төштеләр. Белмим сезгә ничектер, дуслар, ә минемчә, кызларга мондый стильдә киенү бик тә килешә. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, ағыламың таңнар атқанында. Таңым таңының жарам, туған яқының мұңан, шаңлап шешімәләрі ағанда. Болашағым иле, Ямле инеш күле, җиләкле аланым хуш исе. Тугайларын гизеп, суларыңда йөзеп, сине генә яшисең. Ак-дулкыннар уйнай, күңел сөйнеп туймай, тәүге нурлар күлгә сибелә. Талпындырды ничек, күзем яшел бишек, тагын сине дә тибрәлә. Мәктәптә җырчы Илшат Хамадиев укытучылар белән сатулашырга яраткан. Тик компромисс табыла иде. Бу мизгелләр һаман күңелдә тора. Барып, чәчәк булса да бүләк итәрмен әле, ди тумышы белән ярчалы егете. Мәктәп еллары шаирларсыз үтми инде ул. Ә хәзер Илшатның яшьлектәге мәхәббәт, кавышу, аерылышу темаларын үз иченә алган клипын карарга тәкъдим итәм. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Zülfiye нәрсе ол? Қоя.
Марсель, әйдә хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, әйдә хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Үпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Хыянат ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Аралар üzülгән, өметләр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең изелгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Катнашучылар арасында киләчәк буынга белем бирүче остазлар да бар. Мәсәлән, Татарстанның ат казанган артисты Роман Плеханов 10 елдан артык вокал дәресләрен укыта. Шактый күп вакыт шулай бит. Мондый изге эш өчен без аңа шиксез рәхмәтле. Ничек әйтим икән, мәхәббәт инде бүтән. Агып китсен сагыш, ярлар буйлап бездән. Йөрәктә ярату, дәва юк аңардан. Син яракта, син кулың, сус каршы ярдан. Яраталмам юк, яраталмам юк, яраталмам юк яңадан. Гөлкәдә сине, сөю каршы ярлардан. Без бергә түгел, без ятлар бүген, араларда томан гына. Ике арада тик
tügen yarına. Terezege jil kağa elle son yeli. Birge ötken mizgiller yukanıda almayı. Biz bakırgaydık sular bulup baktık. İki yarda yalğız, iki uşak dirlep yalğız. Yaratamam yok, yaratamam yok, yaratamam yok yanada. Bilgin tersine, suyup karşı yarlarda. Biz birge tügen, biz yaklar tügen, aralarda duman gönna. İki arada dik iki yargınlar. Biz birge tügen, biz yaklar tügen, aralarda duman gönna. İki arada dik iki Güzel һәм талантлы җырчы Асылъяр Казан дәүләт мәдәният институтында студентларга белем дә бирә. Әйе, аның кулыннан килмәгән эш юк. Нәкъ Асылъярның укучылары эстрадабызның киләчәк йолдызлары булыр әле. Яратканың беләм, күзләреңнән күрәм, әйтмәсәң дә аны сүз беләм. Уйыныңда эрим, сагыш зарыны белмим, назларыңнан ташып түгеләм. Яратканың беләм, гамәлеңнән күрәм, тик мин диеп алып сулашам. Синең белән генә, синең белән бергә, әкияттәй güzel тормышым. Яратканың беләм, күзләреңнән күрәм, йөрәк җылың анда чагыла. Сиңа тиңнәр булмас, синсез шатлык кунмас, җаным тәнем сиңа табына. Яратканың беләм, яратканың күрәм, минем өчен сөю ялкынаң. Мине дә сөям шашып, җиде күккә ашып, бәхетем син минем якыным.
Автор башкаручы Олия Мубаракованың тормыш юлына һәм иҗатына сыйныф җитәкчесе Равия Габдулфатовна, фортепиано дәресләрен алып баручы Эльмира Илгизаровна һәм вокал укытучысы Олия Минрашитовна үзләренең зур өлешен керткәннәр. Мондый югары дәрәҗәле остазларга ия булу ул зур бәхет әлбәттә. Язмыш бирелгәндер, һәр кешегә Ходай кушканча. Алда тагын ниләр күрәчәген, белеп булмый аны узмыйча. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бит рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Günler uzab, yıllar uzar, hatireler kalır күңелдә. Үкенмәскә иде узганнарга, куанырга иде булганга. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бит рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бит рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Дөнья мәшәкате, безнең казанышлар, бергә яшәгәнгә бит рәхәт. Горур булып үтик, авырлыклар аша, сынатма син алга дип атла. Бүгенге тиз үзгәрүчән заманда һәр даим яңа мәгълүмат һәм белем алырга кирәк. Катнашучыбыз Гөлүс Хәбибрахманов бу көннәрдә санлы технологиялар юнәлешен өйрәнә. Әфәрин! Гасыр буе яшә, гасыр буе укы дип юкка әйтмәгәннәр бит. Очрашулар, көткән күңел, үз алдына моңлана. Синдә миңа килер өчен, ашык әле соңлама. Очрашулар, көтәм, көтәм, көтәм юлларга карап. Тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап. Очрашулар, көтәм, көтәм, көтәм юлларга карап. Тизрәк эзләп, тап сине мине, сагышларымны тарап.
күрүдә танырмын мин моңлы жаныма тиңне очрашулар көтәм юлларга карап тизрәк эзләп тап сине мине сагышларымны тарап очрашулар көтәм юлларга карап тизрәк эзләп тап сине мине сагышларымны тарап көткән күңел үз алдына моңлана синдән миңа килер өчен ашык әле сыңлама очрашулар көтәм юлларга карап тизрәк эзләп тап сине мине сагышларымны тарап очрашулар көтәм юлларга карап тизрәк эзләп тап сине мине сагышларымны тарап тизрәк эзләп тап сине мине сагышларымны тарап Дуслар, без сезне октябрь аеның катнашучылары белән таныштырып үттек. Ошаган җырчыга тавыш бирү өчен 5533 кыска номерына SMS хәбәр юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат майдан.tv сайтында да бар. Данлыклы һәм ихтирамлы укытучы исеменә лаек булучыларның кулларында яшь буынның язмышы һәм безнең киләчәгебез. Укытучылар, мондый җаваплы хезмәтегез өчен Мәйдан каналы сезгә шиксез рәхмәтле. Мин Дилә Нигъматуллина һәм безнең бердәм булган иҗат төркеме сезнең белән киләсе чыгарылышка кадәр сау булашабыз. Мәйдан каналын карап, матур җырлар тыңлап, татар җырлары белән хозурланыгыз.